Бөрбаш Сәрдегәне авылында көтүп алынган шишмә бәйрәме уздырылды. 2016 елдан бирле авыл халкы Нурзидә шишмәсе суларын эчеп, җаннарына, тәннәренә шифа алып торалар. Әлеге бәйрәмгә алар табигать кучагында ял итүче генә түгел, шушы шишмәне булдыручы Хөсәйнов Габделнур абыйга олы рәхмәтләрен дә белдерү өчен җыела. Бүгенге көндә бу урында шилтерәп аккан шишмә, зур кыя, тегермән, искиткеч матур утар, намаз уку урыны ясалган. Буларның барысының да төзелү тарихы турында Хөсәйнов Габделнур абый үзе дә сөйләде. Бу урында без бала чакта сазлыгырак җир инде, шунда шишмә суы, шишмә чыгадыр ие. Шиш тартылмаган, каралмаган инде ул. Аның чөй торган, менә торган җирләрдә юк иде инде, менә шунда кыялланып бердем инде бала чакта. Әкрен-генә шу шишмәдән соң менә беситкасы барлыкка килде, аннан тегермән шикелле ясап куйдык, тагын чалаш шикелле әйберләр инде. Ана менә намаз уку урыны. Киләчәктә без монда күл төзергә уйлыйбыз. Менә шушы бу Читәшмә шишмәсе, аның тагын бер ерганагы бар. Шул ерганагында бик көчле шишмә ага, аның су бик салкын, аның суын эчеп, ичсәң сразу тамакка бәрә инде. Менә шуны без буып шунда бер буа ясарга иде. Шишмә көнен уздырабыз без Корбан гаетләреннән соң, корбаннар чалгач, корбан итләреннән плов пешереп, корбан итләрен пешереп, хашламалар пешереп дип әйтик инде, шулпалар, корбан итләре белән авыз итәбез инде. Килгән кунакларны сыйлыйбыз. 6 балага тормыш бүләк иткән Бөрбаш Сәрдегәне авылының акъәбисе Нурзидә апа да мәйданда иде. Бәйрәмне башлап җибәрү өчен иң беренче аңа сүз бирелде. Ул үзенең хәйр фатихасын биргәч, балаларын хөрмәтләп килгән барлык кешеләргә дә рәхмәтләрен белдерде. Минем улларымны зурлап килгәнегез өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Нурзидә апаны хөрмәтләү йөзеннән уллары, бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре, дин әһелләре аны тәбрикләп, әзерләп килгән бүләкләрен тапшырдылар. Шулай ук озак еллар дәвамында милләт өчен, ил өчен хезмәт иткән авыл халкы да бүләкләнде. Шишмә ясаган кешеләргә сәвабы зур була дип әйтәләр. Моны авыл мәчетенең хәзрәте дә раслады. Бу шишмәне төзүчеләргә инде садакатул җария булып бара инде. Садакатул җария инде ул менә мәсәлән birər kişi kupur tüzülsə, kişilər şundan yürüyken bu kişiyə savab var. Yani o kişi ölsə degen o kişiyə savab var. Yani o kişi ölüp gitti, birər kişinin haman kupurundan yürüyor, ona savab. Şunun şekilde şu şişmə degen, hani şu şişməni turğuzdular. Yani bu bunda sazlığı, şunu jiyip, şuna motor jiri yasadılar. Yani kişilər kilə hazır bunda, anın suyunu içələr. Yani anın suyunu içkən sayın bu kişiyə şoyuq sadaka indi. Әлеге бәйрәм шишмә бәйрәме дип аталса да, ул сабантуй кебек уза. Яшьләр төрле җырлар, биюләр башкаралар. Нәни балалар өчен төрле уеннар, кайчы белән бүләк кисеп алу, чүлмәк вату, бүрәнәгә менү һәм башка уеннар каралган иде. Иң төп милли уеннарыбызның берсе көрәш уены да узды. Ул 3 категория буенча үткәрелде. Беренче урынны яулаучылар өчен тәкә, икенче, өченче урынны алучыларга акчалата бүләк бирелде. Бөрбаш Сәрдегәне авылы халкы дөрестән дә булган халык. Алар матур итеп җырлый да, михавушка киеп бии дә, өздереп гармунда да уйный белә. Менә ничек рәхәт итеп бийләр алар, менә ничек йомшак итеп басалар алар. Күргәнегезчә, шишмә бәйрәме монда бик күңелле уза. Иң беренче җыелып уздырган бәйрәм дә авыл халкы хәтерендә шундый булып истә калган. 2019-да була микән беренчесе шишмә бәйрәме үткәреп карыйк әле ди. Ул как раз инде Корбан гаете вакыты иде. Корбан чалган корбаннарны биреп кешеләр пулаулар пешереп, шушы мәйданда ул вакытта бөтен кешегә дә бушка була инде, бөтен кешене килгән бөтен кешене пулаулар белән сыйлап, кыймаклар инде бөтен авыл халкы кыймак пешереп китердек, чәйләр кайнатып, шулай итеп шундый матур бәйрәм булды. Безгә бик ошады инде. Әлеге авылның матур табигатеннән, тырыш халкыннан кала, авылга багышлап язылган җырлары да бар икән. Безнең авыл имелек булган бойлар Сәрдегәне, революция кадәр. Монда бик күп көчле бойлар булган, бик зур бойлар. Шуңа күрә бойлар Сәрдегәне дигән җыр чыгардык. Моның иҗат итүчесе Лаеш районы Именкиске авылыннан Венера Мәхмүтова, көйін һәм сүзләрен язды. Аранжировщик Ленур Зайнуллин
хәзерге вакытта Әтне Татар дәүләт театры директоры, җырны башкаручылар 6 кызыйсылар 14нче елда булды. Әйтелгәнчә, әлеге бәйрәмне авыл халкы да, тирә-як авылларда яшәүчеләр дә ел саен көтеп тора. Оештыручыларына бары тик рәхмәтләр генә әйтә. Көтіп алған бәйрәмебез, сабан тойы, елда бұл сабан қабатланып тұра, мұндан бұлай да қабатланып тұрсын. Ұйыштырушыларға зор рахмет, исен сау болсынlar, сәлемет болсынlar.